Üzülüp gider şağım. Nuriye İzmailova. Tağın kildin mini yılak yangır, Gözlerimden minim tamarga, Көзде yummay kıyaş izlevşimin, Жеңіл bulmaz mini yavlarga. Gurur başım gümür buylarına, Buzlu yangırlarda şınıkkan. Bir sin gine deyip bildin мәллә, Mini yılatırga tırışkan. Yaşlı gözlerimden nurlar şeşip, Min üzümni üzüm жылытам. Hem salavat köprüne basıp, Küle bilem yemsiz buluttan. Köklerini de üzüm aşıp taşlayım, Yılap koşa minnen bar bulut. Kıyaş nurun üzüm çıgarmagaş, Yürmim de min Nuriye bulup. İnişinni tallar buğan, Жаның yılap yatasıman. Ey avılkayım, Balaşağım kaya bulgan, Taба almadım tallarыңna. Ey Köşerbayım, Suqmaqlarың unutulgan, Min adaşkan qazlar sıman. Ey avılkayım, Nige mini tanımysın? Min bit senin neni kışım. Ey Köşerbayım, Тәуге жырым синде қалған. Син ватаным, син башқалам. Ей ауылқайым, Ул жырны min сағынам хаман. Шул сағынудан ilham alam. Ey Köşerbayım, Bu iniş bir tirilir sıman, Yardan taşıp tügülür sıman. Ey avılkayım. Siznikini, biznikini, Kayın indi kayındır. Tik kayınlı şuşu yolda, Tuqtim qaytkan sayın min. Tuqtim kitken sayında min. Alar mini anglilar. Muyınıma asılına asılmalı kayınlar. Kayınlarının ayırmasın min mine şundan bilem. Kışaklaşıp yılap bola. Tik bu kayınlar bilen. Jim-jim kıyaş nurlarına bulutlar bellu ilgen. Ak belluni tirbetirge in yumşak jiller kilgen. Mini de tirbete olar nazlı kuk belluinde. Hiç kine de gacep tügü. Min bit tuğan jirimde. Belli, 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 belli. Qaytıp jittin mi, bebi? Ey jırlılar ak bulutlar, Temli tilin jellami. Nazlı kuk belluinde, Tuğan üsken jirimde. Ay şartlarga jitken balkondan, Yaktı yapkan tünge, ut yakkan, Abağalar şeşek ata bulur. Mındıydın de, Dilek tilep kal. Nindi dilek? Miңa нәрсе керек? Miңa bir нәрсе de. Tik bары, Мәңгі қалсын иді bu авылның Ayda yüzgen güzellikleri. Ay astında Bu illerni
саклый күр, иминлек бир, саулык бир, җир-суларга байлык бир, иделләргә балык бир, жан биргәнгә азык бир, урман, һава, сазлык бир, яшьләренә тәүфыйк бир, картларына шатлык бир, кызларына сафлык бир, сүзләренә хаклык бир, эшләренә ярдәм бир, җаннарына ял да бир, ел да сайын бала бир, сорап торма, ал да бир, балаларга иман бир, ил ташламас чыдам бир, ил сидергеч сулар бир, кырымасын туган җир. Ераклардан арып болыт килә, безне күргәч туктап ял итә. Ераклардан арып килгәннәрне арып беткән болытлар көтә. Эшләренә суык кергәннәрне, туңып килгәннәрне каршылап, кояш балкый, ләкин җылыта алмый. Тик ясалма тора ялтырап, туңган җаннар йөри калтырап. Эшкә суык үтү ни икәнне белми кояш, кала аптырап. Эсседер бу, чәчәкләргә кара, көеп, үлеп бара әлсерәп. Хыял зәхмәтенә тарганнарны, чынлык күргәч, каушап калганнарны, болыт куып йөргән җил көтә. Чәчәкләрне өзеп, суга куйдым. Белмим, алар хәзер ни көтә. Яз тартамы, кан тартамы, бер кайтаммы шул илгә. Эй, зарыктым и артымда рәнҗеп калган сиренгә. Төнлә килеп, әйдә диеп, чәчемнән тарта минем. Ничек шулай тартасың син, җаның бармы әллә сирен? Әллә минем җаным калды тамырларыңда сирен? Минем бөдрә чәчкәйләрем, чәчкәләреңдер синең. Яшерелми торган ярату бу, ачылмый да торган ярату. Ялгыз җырны парлы җыр итәргә ашкынмый да торган ярату. Бергәлекне көтми сагыну бу, хыялдагы таңга табыну. Юк, юк, миңа кирәкми ул таңны чынлык ясап янда калдыру. Каян килеп, кая китәдер таң, ничек көн итәдер киткәчтен. Бер нәрсә дә аннан сорамадым, тик Сөбханалла дип эндәштем. Ал нурларга кыйынып яңардым мин, күзләремә кояш сибелде. Җырның кочагында тирбәлгәндәй, үзе моңсу, үзе күңелле, рухи азык тапмый кигән җаным бу көннәрдә ташып түгелде. Әллә шулай сине иҗат итәм, әллә иҗат итәм үземне? Сәнгать итеп, бары сәнгать итеп, кабул иттем мин бу сөюне.
Killele yanıma yılmayıp qaraşı Bar alem atırım senin de yanası Bir gelip yanğada Mehabbet sürülmeyi Koy vakit yalğışlar Bulsa da görünmeyi Соңғы тапқыр көрген кебек Дірілдей кірфік ұшым Сен шатнаған шағанымны Язғы тал иткен қышым Сығылып қалсын талларымла Сүйініп қалсын жаннарым Ах, зая өткен язларның Заялығын аңладым Инде үлсәм дә үкенмәм Йылармын гына жуйгаш Йыласаң да ярый инде Күзен язларга чумгаш Сығылып қалсын талларымла Сүйініп қалсын жаннарым Ах, зая өткен язларның Заялығын аңладым Мәңгілік яз вәғдә итмә Гүнахлы була күрмә Мәңгі диясың килгәндә Зайт кына бір күнгә Сығылып қалсын талларымла Сүйініп қалсын жаннарым Ах, зая өткен язларның Заялығын аңладым Көңілләрім уйнап тұра Бик алғысыған шағым Жылы сөзге, ұлы хискә Назға сусаған шағым Көңілләрім йылап тұра Нишкәріп жеткен шағым Бір ауыр сөз көтерсәм дә Үзіліп кетер шағым Көңілләрім сызылап тұра Түбәнге түшкән шағым Сүймәгәннәргә сөйкәлеп Жанны рәнҗеткән шағым Мин яңадан үз көчемә кайттым Акылыма килдем, аңыма Мине көчле диеп көнләшмәгез Көчле булсаң, йөрәк ярыла Үз-үземнән кире китәр идем Киң күкрәкле, көчле ярыма Тилекәем дисә көләр идем Һәм тилерер идем тағында Бәләкәшем дисә йылар идем Тезләренә сарыла Текә башкаемны ияр идем Үлән булыр идем алдында Акылсыз да, көчсез калыр идем Көчле ярым булса янымда Мине көчле диеп көнләшмәгез Көчле булсаң, йөрәк ярыла Сине көтәм һаман дип әйтергә Кайтмас яшы гомер Калды яракта Зәңгәр тыман артында Элек кигән күлмәкләрем сакланмаган Элек булган теләкләрем акланмаган Элек янып сөйгән ярым ятка калган
Ул күлмәкләр яшьлек төсе онытылмаган. Ул теләкләр искә төшсә, ушсыз калам. Ул мәхәббәт төшкә керсә, утсыз янам. Эй, сакламыйк әле җанның салкын көлен. Без бит көлдә ауный торган кошлар түгел. Суынган ут, сынган өмет, ышан күңел. Иссен җилләр, очсын көлләр, бушан күңел. Тарак төште, мөмкин иде тотарга. Тик тотмадым, иелмәдем юк барга. Тарак төшкән, урман үскән, кытырган. Мин нәзек тә сыя алмаслык чытырман. Ни алда юк, ни артта юк яктылык. Кайчагында яшен генә ялтырый. Мин йөгерәм, шул яшенне тотыйм дип, бер тубал утка әйләнеп, очыйм дип. Ах, яшен дә алмый мине, мин ямсыз. Шәшкенә үсә урмандай, иләмсез. Тарагым юк, тузган шәшем башларым, мин убырлы карчык була башладым. Мәрхәмәт кыл, кодрәтең бир, я Алла. Тубал хәтле утка калып очарга. Канатсыз мин, очарга мин яраксыз. Булмый икән бу дөньяда тараксыз. Абау ышим, абау туңам, ник калмадың коткарып? Мин ничә кат әйттем сиңа, юрган аша кочма дип. Шәфәгы дә алсу түгел, әллә нинди сап-сары. Таң атса, тагын яшәргә, ничек яшәргә тагы? Син киткәндә дәшмәс өчен каплап калдым битемне. Яшәргә өйрәтеп кит дип әйтә алмыйм бит инде. Хәер, син түгел, Ходай да яшәргә өйрәтмәде. Юрган аша кочаклады, мин нәзек җирлешкәне. Карадым да капландым, кайнап чыктым, шак калдым. Тик шәшрәп түгелсәм дә, җирләргә убылсам да, сүз табалмам, үлсәм дә. Аз булыр, ни дисәм дә. Булганыңа таң калган, мөлдер-мөлдер чайпалган, очрауыңа шак каткан, авыз ачып жан аткан. Хайран монда, хәлсезмен, гаҗәбемнән гаҗизмен. Кабул булган теләк
Син, теләктән дә күбрәк син, дұғаларны ишеткән бір Құдайға мөкиббән. Кулларыңа алғансың, алларыма салғансың, инде кире алма син. Аллам, мине аясин. Ник бирдең дип үкенмә, изге булам бу көннән, ант итәмен аң белән. Куш, 40-ка ярылам. Һай җитмәстер аңнарым, мөгъҗизадыр язганың. Ничек мине аңладың, ничек мине сайладың? 14-нче кичәсен күрсәтергә айларның. Рәхмәтеңнән, Ходаем, җырлайым да елайым. Яшел урманнар төссез калдылар. Сайрар кышлар да өнсез калдылар. Аяз һавалар кояшсыз калды. Күзләрем минем күз яшсез калды. Агым сулар да тавышсыз калды. Уйларым минем агышсыз калды. Таң җилләре дә җиләссез калды. Айлы кичләр дә кирәксез калды. Утлы яшеннәр кодрәтсез калды. Гәүдәм бит инде йөрәксез калды. Кояшым китте күңелеңдә синең. Сайрар кышларым телеңдә синең. Якты яшеннәр күзеңдә синең. Йөрәгем китте кулыңда синең. Яшьләрем ага юлыңда синең. Ә киттемме мин уеңда синең. Җаныем, җаныем, җанашым, бик кирәксең, кайдасың? Син генә баса аласың сынган күңел ярасын. Җаныем, җаныем, җанашым, ашык, соңга каласың. Сынса сагыну канатларым, баса алмассың ярасын. Җаныем, җаныем, җанашым, сындыр сабыр канатың. Сабыр төбе алтын түгел, кайыр, кагына алмасын. Сабыр төбе салкын боз ул. Сөнсәң кабына алмассың. Үзем сиңа алтын булыйм, ялкын булыйм, җанашым. Җаныем, җаныем, җанашым, сызлый сөю канатым. Сынса сөю канатларым, куя алмассың яңасын. Күңелләрең синең яктырсын дип, күпме түктем күзем нурларын. Ачылмады күңел тәрәзләрем, кара төнгә батып югалдың. Күңелләрең синең йомшарсын дип, җиргә мамык карлар юлладым. Карларымны кара таптау итеп, бозлыкларга китеп югалдың. Күңелләрең синең агарсын дип, ак бураннар булып уралдым. Буранымнан качып, ышыклыкка, кар урманга кирип югалдым. Югалдым да минем көннәремне авыр
томаннарга чорнадым. Кояш төшми, җил дә үтми анда. Үзең кебек, синең томаның. Салкын гүрләр сыман томан бит ул. Уянырга куркам, таң атса. Көтмим инде, көтмим. Син югалган. Ах, томаның тизрәк таралса. Кыр казлары кышны сизә, кычкыралар илереп. Шул авазлар бирә микән канатларга җиңеллек. Бар иде ул җиңел чаклар. Хәзер инде таш кебек. Бер авазда чыгармыйбыз, ташка әйләнгән каз кебек. Ә канат җәелгән килеш һәм озын муен текә. Эштә казлар кычкырса да, бездә текәлек җитә. Йөрәк тулы ачы тавыш, изгәләнеп, алгысап, нинди биек очар идем, шушы йөрәк ярылса. Уф, йөрәгем, димәс идем, каңгылдаган каз булсам. Әллә нинди һавасыз дым, әллә пар, әллә томан, иләс-миләс тирә-ягым, исәрләнергә торам. Ширәм өсләрендә ширәм, үзләремә күренми. Тик бер бөртек бәпкә үлән, мин бит таныйм сине ди. Аллы-гөлле төсләр уйный. Кинәт караланалар, күзләремдә элҗе-мелҗе. Булма минем балалар. Алда гына кебекләр дә хәзер югалыр кебек. Мин аларны балалыкка биреп торганмын кебек. Тын ал дисәм, һава кала, төер булып тамакта. Беткәнме сулыйсы һавам, теләсә ни дип ата. Йөгереп китәрдәй булам да, тарту көче юк җирнең. Аяк астыннан җир китү, исеме минем ширнең. Югалтулар белән бергә, эх, үзең дә югалсаң. Нәрсә дип атала икән бу ширдән чыга алсам. Асылынсам, асылыным, агачның асылына. Урманнарда агач сайлыйм, сайлыйм гомер буена. Бу урманнар миңа түгел микәнни? Бу дөньялар миңа түгел микәнни? Юк, барыбер асылларын эзләрмен. Таба алмасам, асылынмам, түзәрмен. Бүләк иткән төн буйыгым кыйылды кулларымда. Калды бер генә канаты. Бер канат нигә миңа? Очырдым аны җилләргә, югалды сары канат. Ул югалды,
Мин еладым. Очрашмадык без кабат. Белмәдең син айрылуның бәхилләшү булганын. Белмәдең син, бер мин белдем. Төнбоекның моң зарын. Белдем сыңар канат булып, мөхәббәт кагынганын. Төнбоеклы кулларыңа шуңарга кагылмадым. Төнбоек бүләк итәргә ярыймыни соң җаным. Белмәдең син, бер мин белдем. Төнбоекның моң зарын. Эй, җилләргә киткән гомер, юк өчен түккән хисләр. Мин сагынмыйм яшьлегемне, калды күп үкенечләр. Мин сагынмыйм яшьлегемне, бүген мин өр-яңа кыз. Бүген мин өр-яңа кызла, дәртләр әле шамасыз. Шәшкә чакта ташлап киттең. Эх, син аллы гөлле кыш, язгы кышны күзен тоттым. Бүген күңелләрем хуш. Мин сагынмыйм яшьлегемне, бүген мин өр-яңа кыз. Бүген мин өр-яңа кызла, шибәрлеккә шамасыз. Яшьлегем хатирәләре миңа ачы, миңа жән. Мин сагынмыйм яшьлегемне, сагынмавым гына жән. Мин сагынмыйм яшьлегемне, бүген мин өр-яңа кыз. Бүген мин өр-яңа кызла, яңарамын шамасыз. Дулкын белән дулкын айрылгандай, айрылсак та еллар куенында, дулкын белән дулкын очрашкандай, очрашырбыз гомер буена. Саксык булыр өчен айрылган без, йөрер өчен моңлы кычкырып. Бер-беребезнең тавыш дулкынында яшәрбез шул ике кош кебек. Бер-беребезне мәңге таба алмабыз. Безгә бары шушы дулкыннар. Тавышларыбызның кайтавазы без тынгачта 3 көн сулкылдар. Дулкын белән дулкын кебек кенә тап килештек гомер юлында. Дулкын белән дулкын кебек кенә аймылыштык гомер буена. Онытылды моңлы карашларың, кыйларга төште түбәнгә. Еллар үткән сайын тирәнрәк күренмиләр инде үзләргә. Чыкмый алар күңелем кыйысыннан, алар керми тормыш дигәнгә. Юк итеп тә булмый, чын итеп тә, карашларың шундый тирәндә. Аларны тик күңелем күзе күрә, кыйларым ташкан көннәрдә. Үлеп тереләм бит мин шул мәлдә. Ах, үзең син сизмисең мәллә? Ах,
үзең син дөнья йөзләрендә исәнсеңме, түгелсеңме әллә? Жырлык диеп миңа карама син, жырлатырга ярамый безне. Күзләреңдә зәңгәр бузлар ага, ә мин жырга сала алмыйм бузны. Синең күзләреңдә зәңгәр бузлар, минем күзләремдә кара уй. Жырлап була тик сөюне генә, суынуны жырлау ярамый. Жырла димә миңа, жырла димә, китаба алмам кара моңыма. Жырга салып булмый андый моңны, жырлар бар да сөю турында. Нигә шулай ургып чыга икән сириннәрдән шәшәк ташкыны? Тыштан гына балкып сибелә шул, эшләрендә кала ярсуы. Сириннәр күп иде, нигә дип түзелде? Гомерләр узылды, үзәкләр өзелде. Яшәдем жан атып, дәшмәдем һич вакыт. Чөнки мин ифрат нык яраттым бит сине. Язлар сайын гүзәл ул ярсулар хуш исләрен бөркеп чыккандыр. Жан сөйгәнең килеп якламагач, җиде яттан кемнәр коткарыр? Тәлгәш яралган ласирин, җилләр йылкый берәм-берәмләп. Йылкынырлык чәчәк идеммени, исләреңә төшер бер жәлләп. Тыштан гына балкып сибелә сирень, эшләрендә кала ярсуы. Сирень булып истә кала икән артык яратулар шаукымы. Чәчләреңә чәчәк кадармын дип, ничә язлар сирень үстердем. Үзеңне дә минем чәчләремә сирень үргән итеп төш күрдем. Ләкин хисләр яшел бүре иде, яшьлектәге яшел айларда. Эй шул сирень, чәчкә кадалмыйча, чәчәк килеш алды жаннарда. Үзмәсәң дә сирень чәчкәләре кыйлалар икән бер көнне. Безнең үткән гомер өзелмәгән сирень чәчкәләре шикелле. Сүзең матур үзеңнән дә кашкарый, кадер арта исемнәргә кашкарый. Искә төшсәң исем китә кашкарый. Онут дисәм хәлем бетә кашкарый. Исемең охшаш булачакка кашкарый. Мин түгел синнән башка кашкарый. Синнән башка дөньям китек кашкарый. Кителүдән саклыйм ничек кашкарый.
Сөймәсәләр, чәчәк сула, кашкарый. Шулай сүзнең язмышы да кашкарый. Дөньяларда калырсыңмы, кашкарый? Жаннарыма салыйм сине, кашкарый. Жан үлемсез була бугай, кашкарый. Сакланырсың, бәлки шулай, кашкарый. Үзе йомгак чаклыгына, үзе сыймый дөньяга, авызы уймак чаклыгына, тавышы белән йыгала. Арысланны елатала мәрҗән яшьләре. Йөрәкләрне туктатала, ага диеп әйткәне. Бүрене дә елмайтала, телләрен күрсәткәне. Үзе гади, үзе гений, бөек сәнгать әсәре. Үзе белми сыңар сүздә, сүзләр җитми данларга. Үзе хәреф хәтлегенә, хәреф җитми язарга. Буш урын юк өйнең эче, туп-тулы. Бар дөньяны бер бәләкәч тутырды. Чынаяклар ташып тора, буш кие. Монау мендәр шартлы инде, шыр теле. Бүтін җиргә ингән бөек тантана. Бүтін нәрсә бөек эшләр башкара. Элгән керләр җилбер тырыша, би пешә бүген бу ботка. Сөтле чәйнең кукрайганын күршәле, бүгенге көндә иң мөһим персона. Аннан башка сөт булмый дип бәбигә бер ашамлык әйләнгән әллә кемгә. Гади түгел, икмәк тоз да, сөт майда, хезмәттәләр борчак чаклы малайда. Һәр гамәлдә мәгънә хәзер һәм файда. Улым сары бәпкә генә, усал тилгән тимәсен. Улым алсу чәчкә генә, усал җилләр тимәсен. Улым нәни чеби сыман, усал ширләр тимәсен. Улым чибәрләрдән чибәр, усал күзләр тимәсен. Улым берәү генә җирдә җеннәр алыштырмасын. Улым, саклыйм сине җеннән, үзең алышынма син. Искән бер җил уңаена муен борып тырма син. Тилгән димә, ширдә димә, куркып, йөгереп йөрмә син. Безнең нәсел күзе яшел, гомергә баш имә син. Күпме корбанга бардың син, син ничек ярлыландың. Каурыйларны салып куйган тутый кош булып калдың. Инде ашау йокыларың һич кайчан тулы булмас. Балаңа чебен тисә дә,
аш үтмәс, күз йомылмас. Инде качар тынычлыгың, инде гомер буе син бар җирдә бала елавын ишетеп абынырсың. Син мәңгегә әсир төштең, хәтта теге дөньяда чыга алмассың куллыгыңнан, чылбыр чыңлар кулларда. Азатлыктан үзең теләп, баш тарттың син шатланып. Ирек кышы кунмас бүтән талларыңа бакчаңның. Нәрсә калды? Ике кулга бер малай алсу гына. Барын алды һәм алачак. Ул ялгызлыгыңны да, сиңа бер нәрсә дә калмас. Хәтта гөнаһ ише дә, тузан бөртеге дә кунмас бала тапкан кешегә. Ямсызлык, сансызлыкларда йөрерләр синнән ерак. Кулыңда бала балкыгач, нинди матурлык кирәк. Тәмам бөлдең, ялкындың син. Аның сайын байыдың, кауриларын алыштырган, тутый кыш сыман булдың. Улым гомере серле йомгак, тәгәрәсен булмаса. Эй, тәгәри китте йомгак, серләрен аша-аша. Көн сайын бер яңа һөнәр, көн сайын бер яңа сер. Искеләрен оныта бара яңасын. Үзе йомгак шаклыгына, кыдрәтенә юк шама. Бер ачылмас йөзләрне дә кояш сыман итәла. Шаккаттырым, яраттырым, китсен дидер исләре. Башын юнләп тотмаса да, бу бик башлы исле әле. Ушлы булсын, башлы булсын, без белмәсне ул белсен. Әтисен дә, әнисен дә һәр җәһәттән уздырсын. Эй, сүзем күп, бер әйтермен, тыңларсыңмы улкаем? Догам да бар, әйтмәм ансын, аңламассың мөгаен. Эштән генә укыйм аны, баш очыңда көн сайын. Улым гомере серле йомгак, тәгәрә шибәр генә. Тәгәрәп туктавын күрү язмасын күзләремә. Шушы мирас сиңа, улым, шушы биштәр. Монда нәрсә? Зур дөнья һәм зур өметләр. Зур караплар үзең эзлә, зур диңгезгә. Тыйнаклык һәм хәерчелек калыр бездән. Безгә шуны тияделәр, капчык. Тамак ягын кайгыртуны артык вак дип, тагын бер 30 пот гадилек бар. Арзан йөри, ни хак икән минлекләр. Ул валюта, 1-2 пот гадилекне алыш шуңа. Гадилеккә пашут бетте. Минем кебек дошман булма минлеккә. Берәр грамм бирсәләр дә алмый китмә.
Тагын менә ап-ак кына гаделлекләр. Ансын инде алыштырма, мода бетәр мордарлыкка һәм бурлыкка. Син калырсың, һәм егет солтаны булып дан алырсың. Менә сиңа шундый байлык, зур өметләр, шүп тә түгел, мең бикләр, мең шикләр. Һәм аларны җиңәр өчен биреп китәм мөмкинлекләр. Ә Гали Батыр пәкесен бирә алмам. Кыюлыкны бүләк итеп булмый, балам. Миңа җырлар багышламадың дип үпкәләдең, әнкәй, хаклысың. Менә бәхилләшү җыры җырлыйм, ансы да артык, соң артык, соң. Балалар соңга калалар, әнкәй, гафу ит инде. Әниләр чыдарга тиеш, соңласам да көт инде. Тагын сабыр ит инде, килми калмыйм бит инде. Синең миңа кайтыр юлың өзек, минем сиңа юлым башланган. Дөньялыкта ташлап киттем сине, Әбелхаятләрдә ташламам. Балалар каты бәрелә, кичер инде, әнкәем. 7 кат җир асларында сыкрый күңелкәйләрең. Менә белдем бит инде, зинһар, бәхил ит инде. Бу дөньяны гизеп карадым да, җанга урын таба алмадым. Мин каргалган балаң түгел, беләм, рәнҗешләрең төшкән балаңдыр. Мине бәхетсез дип кидең, шын бәхетем алда бит. Җаннарымның сөенеше, ул синең дөньяңда бит. Сине куандырам әле, бәхетле булам әле, рәнҗешләреңнән арынып, яңадан туам әле, яңадан туам әле. Урманнарга барам карлар йырып, урманнарда язгы ярым бар. Анда һәр чак кошлар, акландышлар, анда һәр чак яшел каеннар. Ай, ук, акланнары калган, ландышы юк. Оялары калган, кышы юк. Карлар баскан яшьлек урманымны, кайда синең йөргән юлларың? Бураннарга кушылып еладым да, озын уйлар уйладым. Ай, юк, оялары калган, кышы юкла. Гәүдәләрем йөри, ушым юк. Ничек китим яшьлек урманымнан? Монда минем язгы ярым бар. Килеп чыгар төсле ландыш тотып, бер яшәрер төсле каеннар.
Ай ук, оялары қалған құшы юқла, көңіл кәйлерімнің қышы